Казанга Тукай килгән. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында премьера булып узды. Режиссер Айдар Жаббаров һәм пьеса авторы Резида Габаева бөек шагыйребез Габдулла Тукайның тормышын ничек сурәтләгән. Төп рольдәге Эмиль Талиповка Тукай образына керүе авыр булганмы? Бу һәм башка сорауларга җавапны алдагы язмадан белерсез. Бүйіклік нәрседе шағыла. Солидный киінген тоза шибәр кеше генә бүйік деген сүз түгел. Шын Тукай ябык, фәкыйр, қара күзлек киген малай шалай белән каруселдә күңеләшә. Аны Йолдыз редакциясендә дә шәкерт белән бутыйлар. Габдулла Тукай роленә керүе Эмиль Талиповка җиңел булмаган. Мен калса андый шәхесләрне уйнап булмый. Бик авырдыр. Чөнки булмаган персонажны уйнау рәхәт, булган персонажны бигрәк тә мондый бик тарихи шәхесне, бик язучыбызны уйнавы җиңел түгел. Бу инде ниндидер үзеңнең тыймлавы белән генә. Газизә ролендә искиткеч Илсия Төхфәтуллина. Кул эшләре белән шөгыльләнгән Газизә. Һәм менә шул күренешне Габдулла үзенең истәлекләрендә язып калдырган, шул исендә калган. Менә шуларны таптым, шулар минем өчен бик кызык булды. Габдулла Тукай тормышы турында заманча сәхнә әсәре ел буе әзерләнгән. Әлеге спектакльнең башлангычы узган елгы опера балет театрында узган Тукай бәйрәменә барып тоташа. Тукайның туган көнендә 26 апрельдә без Тукайның кичәсен эшләдек. Без аны театралешкән кичә итеп эшләдек. Һәм шул кичәне караганнан соң күп кешенең моның дәвамын күрәсе килү теләге уянды. Ихлас хисләр, тетрәндергеч мизгелләр, барысы да шын истәлекләргә нигезләнеп куелган. Тукайның үзенең турындагы әсәрләре истәлекләреннән һәм замандашларының истәлекләреннән чыгып. Бу минемчә иң дөрес юл. Монда Тукай тормышта ничек булган, мөмкин хәтле шул дөрестлектән читкә тайпылмаска тырышылды дип саныйм. Артистларга режиссер Айдар Жапаров белән эшләү бик рәхәт булган. Күп кенә әсәрләр укыдык, күп кенә истәлекләр укыдык. Шуңа күрә Тукай турында күп әйберләрне белдек дип әйтә алам инде мин. Һәм Айдар кызыксындыра белә ул. Ничектер тартып китерә ала, үзенә җәлеп итә ала. Спектакльдә тагын халкыбызның бөек шәхесләре Галиаскар Камал, Фатих Әмирхан, Гариф Латыпов һәм Сәгыйть Сүнчәләй образлары игътибарны җәлеп итә. Алар турында да аерым сәхнә әсәрләре куелыр дип көтәбез хәзер. Миләүшә Мусина, Илдар Галәүетдинов, Татарстан яңалыклары.